Ассалям алейкум. Вот мой дом строится. Зур рәхмәт передаем Татарской национальной культурной автономии в городе Самаре за постройку нам нашего дома от семьи Фаткулиных, погорельцев села Илдус Курганской области. Вот строят нам дом красивый. Зур рәхмәт. Барысына да, что безгә булышалар. Менә уже фронтон. Өйне күтәрдек. Түбә калып бара. Идәнне каплайлар бүген. Вот территория минем. Потихоньку строимся. Бригада работает. Вот. Бүген сегодня скважину пробурили. Зур рәхмәт. Сезгә, барыгызга да. Вот, сулы булдык. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләһ. Хәзер өй эченә керәбез. Шуннан зур ямьле өй безгә салып бирәләр. Бик зур рәхмәт. Так. Вот идәнне каплайбыз монда. Далагаларны без помазали без. Да, еще останется. Вот так. Да, идән готовый. Assalomu alaykum. Вот. Рахматулла акай. Assalomu alaykum. Сали акай. Безнең бригада. Өй безгә күтәрәләр, салалар. Мин булышам аларга. Зур рәхмәт барыгызга да. Передаем. Onu ondan alayım yok olsun. Татарской национальной культурной автономии в городе Самаре. Зур рәхмәт. Ha olsun.